Беләмсез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүгенге чыгарылышта гадәттәгечә атна дәвамында барган иң кызыклы вакыйгаларны барларбыз. Студияда мин, Эльвира Хөснетдинова, эшлим. Бүген шәхесләр сәхифәсендә мәгърифәт нурын индерүче милләт кызы Фатыха Габделвәли кызы Аитова. Хәйрияче, җәмәгать эшлеклесе, Казанда татар кызлары өчен үз акчасына дөньяви мәктәп ачучы һәм аның 1907-1918 еллардагы җитәкчесе. Фатыха Аитованың тууына 155, ә беренче татар гимназиясын ачып эшли башлавына 105 ел булган көннәр. Bizning мәгариф тарихыбызда Фатиха апага янәшә куярлык беркем дә юк. Ирләрдән бар, Хусейновлар да бар, Аллаһка шөкер. Мәктәпләр ачкан кеше бөтен илебезнең бөтен пичмакларында барган кеше. Әмма татар хатын-кызларыннан 2 мәктәп үз акчасына кызлар өчен һәм бер гимназия ачкан хатын бары Фатиха апагына. Фатиха Аитова 1866 елның ноябрендә Оренбург губернасының Троицкий каласында сәүдәгәр Габделвәли Яушев гаиләсендә дөньяга килә. 1897 елда Казан сәүдәгәре Сөләйман Аитовка кияүгә чыга. 1910 елда ул әтисе вафатыннан соң калган мираска 4 сыйныфлы дөньяви мәктәп ачтыра. 1913 елда 6 сыйныфлы мәктәп ача. Укырга, язарга өйрәтү белән бергә, тегәргә, чигәргә, эшләргә, кәвеш һәм чүәкләр тегәргә өйрәтә. Бу кызлар эшләнмәләрен, кул эшләнмәләрен сатып, аш үлемнән котыла алганнар. Фатиха Аитовага максатына ирешү өчен бик күп каршылыклар җиңәргә туры килә. 1916 елның 4 мартында Казанда мөселман кызлары өчен хосусый урта уку йорты ачарга рөхсәт алуга ирешә. Бу заманы өчен олы вакыйга була. Фатиха Аитова оештырган гимназия укыту эшләре куелышының һәм укытыла торган фәннәрнең рус мәктәпләренекенә туры килгән бердән-бер уку йорты була. Ул татар кызларының дөньяви белем алуга булган ихтыяҗына тулысынча җавап бирә һәм милли зыялылар арасында таныла. 1918 елны бу гимназиясын аның Совет хөкүмәте битерә. Bütün yurtları, bütün mal mülketleri tartıp alına. Hem Fatiha апа үзе дә кирәксезгә әйләнә. Аның хәтта балаларын югары белем алырга уку йортларына да алмыйлар. Ул улы Якубны алып Бакуга китәргә мәҗбүр була, килене белән бергә. Аннан соң Фатиха апа улы Якуб тәрбиясендә тора. 1941 елга хәтле Мәгариф халык комиссары Исхак Рахматуллин үтенеч язып карый Мәскәүгә берничә тапкыр. Безнең мәгариф тарихында мәгарифкә күрсәткән хезмәтләре бик зур. Зинһар өчен персональный пенсия бирергә рөхсәт итегез дип Совет хөкүмәте кирәк тапмый. Һәм бер тиен акчасыз шушы улы Якуб тәрбиясендә яшәп 41 елны эвакуация китә, улы белән килене мәҗбүри җибәрәләр, халык дошманы балалары бит инде. Фатиха апа үзенең халык дошманы баласы, халык дошманы булган улы Йосыфның хатыны Мәрьям кулында кала. Ул анда 16 ай буенча сандык өстендә җан һәм тән газаплары кичереп, шулай итеп җан бирә. Бүгенге безнең эшебез, я Раббым, Фатиха апаның рухына шатлык булып барсын. Белеп торсын, аны онытмыйбыз без, һәм аны унтырга мөмкин дә түгел. История нашей семьи связана с гимназией Фатихи Аитовой. Дело в том, что бабушка моего мужа, она училась в этой гимназии. 1913 года фотографии в семейном архиве она сохранилась очень много лет. Когда я ее нашла, то первая задача моя стояла установить, во-первых, какой год фотографии. Я пошла в музей тысячелетия Казани. И выяснилось, что это у нас апрельская фотография 1913 года. А дальше так получилось, что в этом году у меня путь на машине лежал через Троицк. И зная, что там корни Фатихи Аитовой оттуда, я встретилась и с краеведческим музеем, и с татаро-башкирским центром. Сфотографировала все материалы, какие у них были. Вера Петровна бүтән фотоматериалларны Фатиха Аитова музейына тапшыра. Ә инде ул урнашкан уку йортына килгәндә, хатын-кызларның Аккалфак иҗтимагый оешмасы тырышлыгы белән 1993 елда башлангыч мәктәп гимназия буларак ачыла. Драматург, Дәүләт Советы депутаты Туфан Миннуллин тырышлыгы белән 2011 елда гимназия барлык уңайлыклары булган яңа бинага күченә. Әйтәсем килә, менә шул чордагы
кызлар укыган гимназияның принциплары бу гимназияга койтсын иде дим. Гомумән кызлар укыган гимназияга койтсын иде. Аның бит әгәр дә ул принциплар кайта икән, әхлагы кайтачак. Аның кызлар белән торган кул эшләре кайтачак. Хатын кыз ашарга пешергә тиеш шулар кайтачак. Гомумән бериңә-бериң ярдәмчелек дигән әйбер һәм бериңә-бериң тугрылык дигән әйбер кайтачак. Менә шушы әйберләрне әгәр дә без шушы музейында биреп бетереп шул әйберләрне һәм инде безнең кызлар тәрбияләнә торган гимназиягә да кертәбез икән, хәзерге чорга яраклаштырып, ул менә дигән күрсәткеч булыр иде. Мәсәлән, мин шуны көтәм гимназияләрдән, кызлар гимназияләреннән. Бу кызлар гимназиясендә укучы кызларыбыз белән без горурлана алабыз, чөнки аларның билимгә омтылышлары көннән-көн арта. Аларның менә шушы Фатиха апаның нинди шәхес буларак хезмәт иткән үзебезнең милләтебезгә, нинди өлеш керткән, телләрне өйрәткән, укытучыларны кабул иткән, аларны матур итеп туплаган һәм милләтебезгә кызыллык китермәгән. Менә гасырлар үтү белән безнең бөек шәхесләребез онытылмый, аларның тарихи яктан тагын да күбрәк ачыла, аларның истәлекләре тагын да яктыра, аларның менә бүгенге biz аларны искә алырга тиешбез. Бу бик зур тәрбияви чара. Әле теге 20нче гасырның билгеле шәхесләренең туганнары, хатыннары, балалары, оныклары исән вакытта менә бу алар битендә дәреслекләргә кергәннәр. 9нчы класста, 10нчы класста аларны өйрәнәләр. Шул ук әйтик, Мөхәммәд Мәхдиев, аның кызы Ишәнсау Эшлей, Галимә ул. Шул ук Әз Галиәҗев, аның хатыны бик күп эш башкара бит инде. Шул ук Адлер Тимергалин, аның кызы Алсу ханым Ишәнсау әтисе турында иске төшәләр сөйли ала ул. Ну, мин фәкырегез шулай ук Нурихан Фаттахов хатыны буларак, менә шул мәктәпкә шул теманы үткән вакытта чакырсалар, без беребез дә каршы булмас идек. Зыялы ул кызларыбыз безнең арада. Милләте өчен гаҗәеп күп эш башкаралар алар. Вакытында хөрмәт күрсәтеп калырга иде. Ләйсән Асадриддинова, Татарлар, Казан. 2021 елга татар дөньясы зур планнар кырып аягатлый. Ләкин барысы да эпидемиологик вазгыяттан тора. Коронавирус таралу сәбәпле шикләүләр көчәймәсә, милли җыеннар быел гадәттәгечә узар дип көтелә. Түбән Вартыда федераль сабан туе, Мөслимдә бөтен Россия авыл сабан туе оештырырга җыеналар. Татарча диктант проекты быел 1 миллион милләттәшебезне тупларга ниятли. Моннан тыш Татарстан Республикасында быел туган тел һәм милләтләр бердәмлеге елы дип игълан ителү уңаеннан күп төрле чаралар үтәчәк. Айзат Шаймарданов 2021 елда узачак милли вакыйгаларны барлады. 2021 ел татар дөньясы өчен үтә дә җитди сынау ел булачак. Алда җан исәп, Россиядә һәр татарны исәпләү, ягъни гадел санау иң мөһиме. Җан исәп уңайыннан быел татар дөньясында тагын да күбрәк вакыйгалар һәм төрле милли проектлар көтелә. Ләкин аларның ни дәрәҗәдә тулы көчкә узачагы барысы да пандемия торышына бәйле. Вакциналаштыру кампаниясе коронавирус таралуга йогынты ясармы, өстәмә чикләүләр кермәсме һәм шул рәвешле милли проектлар онлайнга гына күчмәсме? Хәзер иң мөһиме шул. Ә инде ниятләр буенча 2021 ел татар дөньясы өчен шактый күп вакыйгаларга бай булыр дип көтелә. Иң элек сабан туеннан башлыйк. Узган ел җыеннар барысы да онлайн узды. Быел 20-нче федераль сабан туе 18-20 июнь көннәрендә Түбән Варта шәһәрендә узар дип көтелә. Шулай ук июнь аенда Мөслимдә 11-нче бөтен Россия авыл сабан туен оештыру ниятләнгән. Моннан тыш башка сабан туйлары да узачак. Европа татарлары Литваның Клайпеда шәһәрендә җыелачак. Алтайда 2-нче гомумтөрки Алтай сабан туе, Ненец автоном округында 1-нче Кутып Аръягы сабан туе. 10 июльдә Казакъстанның Петропавловск шәһәрендә 15-нче республика сабан туен үткәрү планлаштырыла. Бөтен дөнья татар конгрессы үткәрә торган милли җыеннар быел гадәттәгечә узар дип көтелә. Март аенда Казанга бөтен Россиядән татар авыллары эшмәкәрләре җыелачак. Авылларда хуҗалыкларны алып баруда проблемалар, фермерлык, кооперативка берләшү һәм азык-төлек сатуда ярдәм итү хакында сөйләшәчәкләр. Март аенда тагын бер җыен, 6-нчы бөтен дөнья татар хатын-кызлары форумы үтәчәк. Июнь аенда исә татар дин әһелләрен җыярга ниятлиләр. Бу җыен беренче тапкыр 2010 елда җан исәп алдыннан узган иде. Быелгы очрашуда да имамнарның мәхәлләдә аңлату эшләре алып бару кирәклеге
турында сөйләшәчәкләр. Фикер алышу изге Болгар җыены белән тамамланачак. Җанисәп мәсьәләсе аеруча Башкортстанда күтәрелер дип көтелә. Март аенда Уфада Башкортстан татарлары конгрессы съезды узачак. Августта 10-нчы Бөтендөнья татар яшьләре форумын оештыру көтелә, ә татарча диктант чарасы исә быел 3 көн узачак, 8-ннән 10 апрельгә кадәр. Татар конгрессы быел 1 миллион татарны өстәлгә утыртып диктант яздыртмакчы. Октябрь айында 3-нче Бөтендөнья татар галимнәре форумы узачак. Фәнни ачышлар, татар галимнәренә ярдәм күрсәтү һәм иң мөһиме милли мәсьәләләр күтәреләчәк. Бөтен Россия татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр җыены быел төрле төбәкләрдә уздырырга уйлыйлар. Февральдә ул Уфа шәһәрендә, мартта Төмәндә, сентябрьдә Омскида узачак. Бу җанисәп алдыннан аеруча мөһим, чөнки татар авылларының тарихын өйрәнү халыкның милли үзаңын арттыра. Быелның февралендә беренче тапкыр Илһам Шакиров исемендәге халыкара татар җыры фестивале узачак. Монда 3 иң яхшы җырчыны 200 мең сум белән бүләкләячәкләр. Әлеге премия 2 елга бер бирелә. Татар кызы 2021 халыкара бәйгесенең финалы исә быелның февралендә Үзбәкстанның башкаласы Ташкентта узачак. Ел дәвамында төрле шәһәрләрдә һәм илләрдә татар мәдәнияте көннәре марафоны узачак. Гыйнвар-февральдә Ярославльдә, февральдә Италиянең Болония шәһәрендә, мартта Үзбәкстанның Бухара шәһәрендә узачак. Барлыгы 7 ил. Латин Америкасындагы Перудан башлап, Украина, Литва, Латвия, Израильгә кадәр. Россия төбәкләрендә татар киносы көннәре узачак. Апрель аена кадәр 14 төбәктә татар фильмнары күрсәтеләчәк. Башкортстаннан башлап Дагыстанга кадәр барып җитмәкчеләр. Габдулла Тукайның 135 еллыгына багышланган чаралар Россиянең һәм чит илләрдәге 41 шәһәрдә узачак. Быел икътисади мөнәсәбәтләрне киңәйтүгә дә зур игътибар биреләчәк. Әйткәнебезчә, март аенда Казанда Россиядән татар авыллары эшмәкәрләре җыела. Ә ноябрьдә Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумы узачак. Татарстанга читтәге татар эшмәкәрләре инвестициясын җәлеп итү һәм эшмәкәрләргә ярдәм күрсәтү турында сүз булачак. Татарстанга читтәге татар эшмәкәрләре инвестициясын җәлеп итү һәм эшмәкәрләргә ярдәм күрсәтү турында сүз булачак. Ел дәвамында Татарстан һәм Россиянең татар авылларында җитештерелә торган экопродукцияләрне сату өчен сәламәт азык интернет кибете проектын эшләтеп җибәрергә уйлыйлар. Россия төбәкләрендә, чит төбәкләрдә Татарстан сәүдә йортларын, бизнес-клубларны һәм фондларны оештырырга җыеналар. Апрель аенда татар теле буенча халыкара олимпиада узачак. Уку елы башында Түбән Варта шәһәрендә Александр Пушкин исемендәге беренче лицейда татар сыйныфын ачарга ниятлиләр. Гадәттәгечә ел дәвамында яшьләр арасында белем бирү проектлары тормышка ашачак. Акыл фабрикасы белем бирү курслары, Ачык университет онлайн һәм офлайн белем бирү порталы. Курслар төшерү дәвам итәчәк. Март аенда Рязань өлкәсенең Касыйм шәһәрендә Сөембикә Ханбикәгә һәйкәл ачу ниятләнә. Казанның Габдулла Тукай урамындагы 58-нче йорт янында композитор Сара Садыйкова һәйкәл куелыр дигән өмет бар. Троицкида Габдулла Тукай бюсты урын алыр дип көтелә. Айза Шаймарданов, Татарлар. Ут күршеләребез Ульяновск өлкәсендә агымдагы 2021 ел губернатор карары белән китап елы дип игълан ителде. Ә төбәкнең татар милли мәдәни мөхтәрияте исә бу елны татар китабы елы буларак билгеләп узачак. Шул уңайдан мөхтәриятның һәм өлкәнең Каюм Насыйри исемендәге мәгърифәт үзәгенең быелгы эш планнарына, китапка, аның тарихына һәм татар язучыларына кагылышлы байтак кына кызыклы чаралар кертелгән. Өлкәнең татар мәдәният үзәгендә татар китабы елын ачу тантанасы узды. Татарстан язучылары катнашында үткәрелгән әлеге чарадан Рамис Сафин репортажы. Өлкәдә игълан ителгән китап елы уңайыннан гына түгел, моңа кадәрледә Ульяновск татар автономиясенең эш планында китапка, татар язучыларына кагылышлы байтак чаралар булып торды. Төбәктә яшәп иҗат итүче татар язучыларының 2 елга бер тапкыр Каурый каләм изеннән дигән форумы дистәләгән сембер каләм иясен бер мәйданга җыйды. Бирдә алар өчен Казан язучылары һәртөрле остаханәләр, семинарлар үткәрә. Иң мөһиме, алар җирле язучыларның иҗатына җентекләп анализ ясый, фикер тәкъдимнәрен әйтеп, киңәшләрен бирәләр. Өлкәнең Өмет газетасы базасында да ел саен язучыларыбызның китапларын әзерләү, җыю һәм типографиядә бастыру эше дә күптәннән җайга салынган матур гамәлләрнең берсе. Соңгы елларда гына да татар телендә дистәләгән китап басылуы төбәктә ана телендә иҗат итүчеләрнең күплеге хакында сөйли. Газетабызның беренче саныннан ук Шигъри дөнья дигән сәхифә чыгып килә. Менә шушы китаплары чыккан авторлар барысы да диярлек. Безнең газетаның инде без Равил абый Шафигуллин безнең шагыйрыбыз аны әйтергә ярата. Иләк формасында ирәк ролен үти. Менә газетада басылып чыккан барлык шигырьләр дә инде шуннан соң китапка керәләр. Яки айрым авторлык китабына, яки безнең менә
4 basma basılıp çıktı indi bir yazıları edebi almanahı. Şunda özlerinin ayrım kitaplarını çıkara almagan avtorlarının icad jimişleri bir yazılarında dünya kere. Татар мәдәният үзәгендә узган китап елын ачу бәйрәмендә танылган язучы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Камил Кәримов исә Казан утлары журналын яшь язучылар өчен имтихан тоту мәйданчыгы дип атады. Әгәр Казан утларында басылган икән, син үзең язучы дип саный аласың, һәм китап булып, һичшиксез син язучы булып таныласың. Мәгълүм булганча, киләсе 2022 елда беренче татар басма китабы чыгуга 300 ел булачак. Шул уңайдан бу көнне мәдәният үзәгенең күргәзмәләр залында татар китабы тарихына багышланган гаҗәеп тә кызыклы күргәзмә дә ачылды. Анда татар китабының гарәп, латин телләрендә һәм кириллицада басылган китап күчерелмәләренең фоторәсемнәре куелган иде. Заманалар үзгәрсә дә, татарда китапка булган хөрмәт һәм игътибар үзгәрешсез кала. Нәрсә ул китап? Менә хатыттым мин, менә ваем китапны ачып. Һәм минем кулдан китапны ала тартып, менә карап. Алар китапны алып, менә минем кулда нәрсә калды? Дога. Менә күрәсезме? Demek Kur'an, kitap alır şu kadar tığız elinde. Bizge Kur'an elektron variantla kelmegen. Onu halık hatırına jürte 300 yıl kolağına kitapka bastırıp bir algan. Казан язучылары катнашында китапка багышланган чара Ульяновск татар җәмәгатьчелеге белән очрашу форматында узды. Ни кызганыч, карантин булу сәбәпле анда катнашырга теләүчеләрнең саны нык шикләнгән иде. Очрашуда сүз бүгенге көндә китапка мөнәсәбәт, әдәбиятка яшьләр килү, кайбер язучыларның әсәрләре хакында барды. Аерым алганда симбирләрне аеруча бүген күпләр тарафыннан яратып укыла торган Нәбира Гыймаддинова, Айгөл Әхмәтгалиева, Гүзәл Яхина һәм Зифа Кадырова иҗаты кызыксындырды. Әлбәттә инде узган гасырның танылган шәхесләре, классиклары турында да байтак кына сораулар булды. Туфан абый шырны тоткан драматург. Оңа достой. Менә карагыз хәзер, Туфан абый юк. Нинди генә экспериментлар китми хәзер име сәхнәдә. Тамашасын тотар өчен. Ләкин тамашасы бер бара бүтән бармый. Туфан абыйга кат җиридер. Ул шул кадәр аның бөтен дөнья татарлары куя дип пьесаларны име. Быелгы елның Ульяновск өлкәсендә китап елы дип игълан ителүе язучылар өчен генә түгел, ә укырга яратучылар өчен дә күп чаралар вәгъдә итә. Мисал өчен Закламый Каюм Насыри үзәге 70 татар язучысының автографлары язылган китаплардан һәм төрле телләрдә басылган Коръән китапларыннан уникаль күргәзмәләр ачачак. Аның планнарында Казан язучылары белән байтак кына очрашулар да каралган. Ульяновскдан Рамис Сафин, татарлар. Сабан төкеләмендә аңа тиңнәр булмый. Балтачның Яңгул авылы мәйданын 15 ел тота. 15 ел рәттән баш батыр кала. Сүзебез Илдар Рафиқов турында. Көрәшчеләр сәхифәсен карыйк. Илдар Габделбар улы Рафиқов 1968 елның 12 июлендә Балтач районы Яңгул авылында туган. 100 килограммнан артык үлчәү авырлыгында көрәшә. 1985 елда классик көрәш буенча Татарстан чемпионы. 1988 елда РСФСР беренчелегендә 2нче урын ала. 1987 елда Идел буе хәрби округының самбо көрәше буенча чемпионы. 1985 елдан 2000 елга кадәр Яңгул авылы сабан туе батыры. 1993 елда Бөтен Россия сабан туеның абсолют батыры. 7 тапкыр Балтач районы сабан туе баш батыры. 6 тапкыр Муса Җәлил исемендәге турнир, 7 тапкыр Татарстан беренчелеге призеры. 1991 һәм 1995 елда авыл хуҗалыгы министрлыгы турнирында абсолют батыры. Милли спорт төрләре буенча Татарстанның спорт остасы. Шул көрәш аркасында мине Татарстанда гына түгел, Россиядә таныйлар беләләр. Көрәш шундый әйбер, мин бар көрәшчеләргә көрәшкә иң җитез, иң әйбәт, иң шәп ул көрәш. Рафиковлар гаиләдә 5 бала үсәләр, 2 кыз, 3 малай. Малайларның өчесе дә көрәшче. Мин абыйдан, энем миннән күреп кызыгып көрәшкә кирип киттек дийләр абый. Гомумән алар көрәшчеләр нәселеннән. Әтиләренең энесе Корбангали тирә-якта данлыклы көрәшче булган. Корбангали батыр дип кенә йөрткәннәр аны. Әтиләре Габделбар көрәшмәгән, тик менә 85 яшендә дә кул көрәшендә аны беребез дә җиңгән юк әле ди улы Илдар Рафиқов.
Менә шулай, Илдар Рафиков көрәш белән 4-нче сыйныфта укыганда шөгыльләнә башлый. Тренеры дип Газизҗан Газимовны атай. Газизҗан Мөхәммәдгали улы Газимов 1944 елның 9 августында Балтач авылында туа. 1967 елда Мамадышта физкультура укытучылары әзерләү курсларын, 1980 елда КДПИның физик тәрбия факультетын тамамлый. 1967 елдан башлап Яңгул урта мәктәбендә физкультура укыта һәм милли көрәш түгәрәге алып бара. Татарстанның атказанган тренеры 2012 елның 19 гыйнварында вафат. Зур авырлыктагы кешеләр белән көрәштем. Җиңүләремнең сире бик җитез булуым белән бәйле ди Илдар Рафиков. 30 ел дәвамында мәйдан тота. Беренче батыр калуы 1985 елны 9 сыйныфта укыганда Борнак авылы Сабан туенда. Шул ук елның 2 көнендә туган авылы Яңгулдагы Сабан туенда келәмгә чыга һәм шуннан башлап 15 ел дәвамында батыр исемен беркемгә дә бирми. Башка зур шәһәрләргә барып бил алышырга да өлгерә. 1991 елда Казанның Вахитов районы Сабан туенда баш батыр кала. Бүләкләренә килгәндә тәкәләр саны 50-гә якын, ә иң затлысы Москвич машинасы. 1993 елда Балташ районында бүтін Россияның Сабан туйы болды. Сонда Москвич машинасы берділер менде. Сонда абсолют батыр болып қалдым. Ол машина жоқ енді ол қазір. Ол менің ең зор бүләк, ең бик қадірлі бүләк. Оның білән бик ұзақ еллар меңа хезмәт итте ол машина. Соңгы тапкыр мәйданга 45 яшендә чыга. Киров өлкәсе Малмыш Сабан туенда батыр кала. Көрәшкән булыр идем әле, травмалар күп булды, шуңа киттем ди. Бүген әтиләренең шөгылен уллары дәвам итә. Илдар Рафиков 4 егет атасы. Көрәш буенча минем улы улым Айдар көрәшкә тартылмады. Икенче Руслан бик зур уңышларга иреште. Республика чемпионы булды. Игезәк улларым Инсаф белән Инсаф. Инсафы тоже Татарстан чемпионы булды үткән ел гына. Бик тырышып, әле менә укуларын укып, колхозда эшли башладылар икесе дә. Оясында ни күрсә очканында шул була ди халык мәкале. Илдар Рафиков үзе дә Казан ветеринария институтын тәмамлап туган авылына кайта. Берничә ел кулланучылар җәмгыятенең Яңгул сәүдә берләшмәсен җитәкли. Бүген Торак коммуналь хуҗалыгы күп тармаклы җитештерү предприятиесенең Яңгул филиалы җитәкчесе. Көрәшчеләр тормыш мәйданында да нык. Бүгенгә шулар, бер-берегезне саклагыз, исән сау булыгыз.